Исәмсіз эфирда шершәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алғатыба койбір темалар турында. 38-ші комплекста яшәүчеләр җәяүле юлында урнаштырылган киоскка каршы әлеге бина нинди уңайсызлыклар тудыра, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Бүген Россия буенча бушлай юридик ярдәм күрсәтү көне шәһәрдәшләр белгечләргә нинди сораулар белән мөрәҗәгать итә. Чаллыда чыршыларны бизи башладылар, районнарда елка бәйрәмнәре кайчан оештырыла. Тротуарда ук киоск урнаштырганнар Чаллы ТВ кайнар элемтә телефонына 38-ші комплекста яшәүчеләр шундый хәбәр калдырган. Раскольников урамы буйлап урнашкан сәүдә ноктасы юлны яба һәм җәяүлеләр өчен каршылыклар тудыра дип зарлана шәһәрдәшләр. Эшмәкәр киоскны юлдан алырга җыенамы, хәбәрчебез дәвам итә. Быел Раскольников урамында җәяүлеләр юлында брусчатка салынды. Юл катламын җәюне 2019 елда дәвам итәргә ниятләгәннәр. 38-ші комплекста яшәүчеләр исә борчуга калган. Тротуар дәвам иткән урында киоск урнаштырылган. Анда кулинария эшләнмәләрен әзерләргә һәм сатарга планлаштыралар. Жолны каплап куелган бит инде. Уны төзелгән чагында башыннан ук мен аны карап йөрим инде, монда дөрес төземиләр дип инде. Жол как раз бит пешеходный жол килә, монда как раз пешеходный жолны каплап. Эшмәкәр белән көрәш әлегә нәтиҗә бирмәде. Иҗтимагый үзидарә рәисе сентябрьдә ул махсус комиссияда җыйган. 21 сентябрьдә шушы сорау белән комиссия булды. Комиссияда инде мэрия вәкилләре, центральный районнан депутат, хуҗасы килмәде. Комиссия шундый нәтиҗәгә килде. Бу киоскны күчереп куярга торговый центр Дубай кырыена. Комиссия карары турында эшмәкәр бездән беренче тапкыр ишетте. Ул күчеп китәргә җыенмый. Киоск законлы нигезләрдә урнаштырылган дип аңлатты бизнесмен вәкиле. Стационар булмаган сәүдә объектын урнаштыру хокукына килешү 2023 елга кадәр ачык аукцион үткәрү нигезендә имзаланган. Бу хакта эшмәкәр безнең редакциягә җибәргән документ раслый. 38-ші комплекс халкы исә алга таба көрәшергә һәм тротуарны киосктан азат итәргә ниятли. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген Россия Федерациясы Конституциясы көне уңайыннан бөтен ил буенча халыкка түләүсез юридик ярдәм күрсәтелде. Консультациялар иртәнге саат 8-дә башланды һәм кичке 5-кә кадәр дәвам итте. Белгечләр төшке ашка тәнәфескә дә бүленмәде, аларның составы гына үзгәрде. Чаллыда пенсия фонды, суд приставлары, адвокатлар палатасы белгечләре бушлай юридик ярдәм күрсәттеләр. Чаллы халкы белгечләргә нинди сораулар белән мөрәҗәгать итте, Гүзәл Габдуллина сюжетында. Альмира Галиуллинаның 2 баласы да инвалид, яшь хатын фатир арендалап тора, үзләренең торагы юк. Без шөйләшеп квартира сыймайтабыз, 9000 плюс квартплата түлим. Мин монда килгәнем, чтоб безнең жилье буенча әзрәк без очередьта торабыз. Чтоб әзрәк теге инвалидлар өчен дип 2 гарип бит инде, ул бит инде бик авыр бер үземә. Квартира бирмәсләр микән дип теге очередьсез инде. Альмира Галиуллинаның мөрәҗәгатен электрон документка теркәделәр. Аралашу тәмамланганнан соң ук аны Россия президентының җәмәгать кабул итү хезмәтенә җибәрделәр. Закон буенча 30 көн эчендә җавап килергә тиеш. Бердәм Россия фиркасының җирле бүлегендә дә дистәләгән шәһәрдәшебезне кабул иттеләр. Пенсия фонды белгечлектәре кабул иттеләр. Аларга килделәр 4 кеше. Суд приставына килделәр 5 кеше һәм менә әле нотариал хезмәткәре кабул итү. Кайбер шәһәрдәшләрнең сорауына урында ук җавап табылды, ә кайберләренә җавапны яки проблеманың шишелешен көтәргә туры киләчәк. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Язын Россияда сәгать телләрен күчерүгә янәдән кайтырга җыйналар. Бу хакта Мир новостей басмасы хәбәр итә. Иҗтимагый палатада шушы көннәрдә Россияда җәйге вакытка күчү темасына багышланган түгәрәк өстәл үтте. Исегезгә төшерәм, илдә мондый режим 2011 елга кадәр гамәлдә булды. Шәһәрдәшләр үзгәрешкә карата нинди фикердә, теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Сәгать телләрен җәйге һәм кышкы вакытка күчерми башлагач, организмда кояш нурларына дефицит барлыкка килде ди табиб Динар Низамов. Бу исә кеше өчен начар. Хроник авырулар кискенләшә, Д витамины җитмәү нәтиҗәсендә авырулар ешрак кабатлана башлый. Кеше өчен кояш нурлары бик файдалы булып санала. Чөнки безгә кояшны әзрәк кояш нурларын алган вакытта безнең иммунитет төшә, витамин D әзәя. Һәм кояш нурлары безнең йөрәк һәм кан тамырлары ширләре өчен бик әйбәт профилактика булып тора.
Иҗтимагый палатада үткән киңәшмәдә 57 төбәктә оештырылган сораштыру нәтиҗәләрен игълан иткәннәр. Респондентларның 3тән 2-се җәйге вакытка күчү яклы. Бу инициативаны яклаучылар сәгать телләрен язын балаларның каникуллары атнасында күчерергә тәкъдим итә. Бу аларга үзгәрешкә яраклашырга җай бирәчәк дигән фикердә алар. Шәһәрдәшләр арасында исә фикерләр төрле. Кыйын була, особенно безгә пенсионерларга тоже кыйын. Дәрүләр вакытында эчәбез. Аннарсын, ашыйбыз вакытында. Ул передвигается бер сәгатькә, и организмга тоже начар. Экспертлар әйтүенчә, сәгать телләрен күчерү юл транспорт һәлакәтләрендә киметүгә булышачак. Лесенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шоллыда чыршыларны бизи башладылар. Койбер мәйданнарда әлеге каркасы гына тора, койберләрендә уенчыклар, гирляндалар эләләр. Шәһәрнең үзәк мәйданнарында чыршылар кайчан ачыла, хәбәрчебез белеп кайтты. Яңа ел бәйрәмнәренә 14 декабрьдә Сидоровка паркында старт биреләчәк. Бирдә чыршыны ачуга әзерлек тулы куәтенә бара. Горзеленхоз хезмәткәрләре студентлар белән бергә күңел ачу мәйданчыгы әзерли. Яңа ел бәйрәмнәре ахырына кадәр объект тәүлек буе күзәтү астында торачак. Бүген Сидоровский паркта боздан лабиринт ясыйбыз. Безгә бала-чагалар да булыша. Тырышабыз инде бетерергә, җомга көненә елкының ачылуына инде бәйрәмнәргә тырышабыз. Кәгазчылар тукталышында чыршыны быел юлның икенче ягында урнаштыралар. Узган елдагы кебек янәшәдә генә боз лабиринтын төзегәннәр, тау урнаштырганнар. Хәзер электромонтерлар чыршыны уенчыклар һәм гирляндалар белән бизи. Эшләрне бу атна ахырына кадәр тәмамларга планлаштыралар. Биредә яңа ел чыршысы 20 декабрьдә ачылачак. Большая просьба, люди особо всегда проходятся и пытаются срезать дорогу, несмотря на то, что все ограждено. 20 декабрьдә Боровецкий бульварында чыршы ачыла, ә 21 декабрьдә тантаналы чаралар Киреселица һәм энтузиастлар бульварында, Тукай яр буенда узачак. Азатлык мәйданында төп чыршы үзенең утларын 25 декабрьдә кабызачак. 27-се бәйрәм җиңү паркында узачак. Барлык мәйданчыкларда да чаллыларны концерт программалары көтә. Аларның төп кунаклары Кыш бабай һәм Кар кызы булачак. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңа торак комплекста чолы икмәге кибете ачылды. Сарман трактында сәүдә үзәге яңаша форматта эшли. Сатып алучыларны нәрсә белән сөендерәләр алдагы сюжетта. Сатып алучыларны яңа дизайн һәм продукцияның киң ассортименты, шул исәптән кибеттә җитештерелгән продукция көтә. Салатлар, кайнар һәм салкын кабымлыклар, барлык ризыклар да үз рецептлары буенча әзерләнгән. Тәкъдим ителгән ассортимент бәйрәм өстәлен бай итеп һәм кулай бәядән әзерләргә мөмкинлек бирә. Кибеткә көн сайын диярлек Татарстанның фермер хуҗалыкларыннан экологик чиста ит китерелә. Үзегез карагыз, ничек итү заманча корылган. Моның бөтен ишке һәм тышкы күренешенә мондагы товарларның күплелеге һәм шулайның уңайлылыгы барысы да эшләнгән. Сатып алучы өчен без чын күңелдән йөрәгебез белән бөтен тырышлыгыбызны куеп бу кибет булсын өчен тырыштык. Кибетнең тагын бер уңай ягы мудрый пекарь. Пекарняның төп өстенлеге натураль ингредиентлар, барысы да пешекчеләр кулы белән эшләнә. Мичтә яңа пешкән икмәк, атланмай майында круассаннар, татлы тортлар, пешекчеләр традицияларны алдынгы технологиялар белән бәйли алган. Алар иң яхшы рецептларны куллана. Беренче сатып алучылар чаллы икмәге кибетен бәяләп өлгерде. Скидки бывают часто пенсионерам. А мы пенсионеры, нам что подешевле и покачественнее, повкуснее. Biz şallık klip kibitlerini bir yaratабыз. Her vakitte da мен şunda yerim. Bunda indi bütünlüğü bizim babalarının iyileri yarındağına bik ısı, bik matur beyelerde suylar. Яңа кибет шәһәрдәшләрне Сарман тракты 25-нче йорт адресы буенча көтеп кала. Бүгенге гамнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Новогоднее чудо для каждого в Эссен. Конфеты Рафаэлло 158,90. Акция действует с 11 по 17 декабря в гипермаркетах Эссен. Подарки из Эссен под каждой елочкой. Эссен. Новый год уже в ДНС. Бонусы или программа 0024. Так, 8-ядерный смартфон Samsung Galaxy A7 с широкоугольной камерой всего по 1000 рублей в месяц или 5000 бонусов на карту про запас. С ДНС выгодно всегда.
Спешите! Очень выгодная цена. С 13 по 16 декабря в магазине «Светофор» перед Боровецким мостом мясо свинины на кости всего 179,90 за килограмм.